Чынлап та bu yurt турында инде бик күп сөйлиләр экскурсоводлар безнең татар мәдәнияте өчен. Бу йортның мәгънәсе зур дип уйлыйм мин. Теге баганалары гына утырып калды дисәк дөрес булыр. Хәзерге вакытта менә шушы йортны Зефирный домик дип атыйлар. Казанның тарихи биналары турында сөйләгәндә, шәһәребезнең иң матурыннан саналучы Сафа Бахтиев йортын да читтә калдыра алмыйбыз әлбәттә. Менә шушы алт өстәге гаҗәеп гүзәл йорт заманында иң көчле һәм дәрәҗәле эшмәкәр һәм сәүдәгәр Сафа Бахтиевныкы икән. Нинди эшләре белән халык тарихында истә калды икән бу шәхес? Әнә шул турыда Габдулла Тукай әдәби музейының өлкән фәнни хезмәткәре Лена Потябина белән бергәләп сөйләшербез. Лена апа, хәерле көннәр. Бүген Казаныбызның менә шушы алт өстәге, аны русча Зефирный домик дип тә атыйлар, әйме? Беренче хуҗасы Сафа Бахтиев турында сөйләшербезме? Нинди кеше булган икән ул? Әйе, гүзәл, хәерле көннәр. Чынлап та бу йорт турында инде бик күп сөйлиләр экскурсоводлар. Сафа Бахтиев йорты, интернетта Сафа Бахтиев йорты, кем ул Сафа Бахтиев дигәнгә сәүдәгәр. Бүтән аның турында мәгълүмат юк диярлек дәрәҗәдә. Бахтиев бу татар өчен әле кызыклы гына фамилия, теге Апанай, Юнусовлар инде өчен татар исемнәре саналса, Бахтикан килеп чыккан Бахти дигән фамилия. Моны эзләп йөри башласак, без Җәбәлистан дигән җиргә килеп чыгабыз. Кайсы як була бу? Кайсы як була бу? Бу тау ягы. Безнең Идел Булгарстаны заманында ук тау Булгарстаны дип йөрткәннәр, тау ягын. Бу була инде безнең Яшел Үзән районының Иделнең уң ягы. Менә шушы якларга килеп чыга, алып чыга безне Бахтиев дигән фамилия. Бахтиев дигән фамилия тарихта, менә аларның шәҗәрәләрендә бу 1776 елдан билгеле. Беренче Бахтиев фамилиясе Бахтиев Бахтияр дигән кеше булган. Ул тау ягында туып үскән үзе. Аның улы Мөхәммәд Яр 1796 ел һәм аның улы Әхмәдияр. Кайбер чыганакларда урыслар язганда Әхсәндияр дип тә язылган урыннары бар аның. Әхмәдияр. Менә шушы Әхмәдиярның улы Сафа Бахтияров. Сафа үзе 1857 елда туган, ике абыйсы һәм инесе, алары аның туган Карашәм дигән авылда. Сафаның туган урыны дип Казан язылган. Монсы да бер җирдә дә аңлату табылмаган бер шундый факт булып тора. Безнең татар халкы өчен ни белән истәлекле менә шушы шәхеснең эшчәнлеге дип әйтик. Бу кешене Сафа Бахтияровны үз ягында якташлары Тәтеш өязендә, Җыя өязендә мәчетләр салган кеше буларак беләләр. Булай инде ул ничәнче гилдия сәүдәгәр булганда бер җирдә дә чыганакларда юк. Беренче гильдия, аларның айырмасы шул булган, кемдер менә шушы Казан губернасы тирәсендә генә сәүдә итә алган, кемдер чыгып та сәүдә иткән. Аның исеме белән бәйле Казанда безнең бүтән урыннар юк диярлек. 1903 елда сала башлый ул бу йортны. Ул вакытта инде кызы була, Фатыйма исемле, һәм Садык дигән улы була. Демәк, ике бала белән бу йортта ул тора башлый. Үзе 1906 елда үлеп китә. Тагын инде шәҗәрәләрен өйрәнә торгач, шәҗәрәләрен өйрәнгәндә шундый кызыклы әйберләргә тап булдым. Әнәс дигән, Садыкның Әнәс дигән улы, ул үзе Мәскәүдә яши, әни өчендер Әнәс Тәтештә туган дип санала. Һәм хәзерге вакытта Казан шәһәрендә менә бу Әнәснең улы Анасович, Рәшит Анасович Бахтиев дигән кеше яшь. Менә Бахтиевларның Мөхәммәд Гариф, бу Әхмәд Ярның тагын бер малайы булган бит инде, Мөхәммәд Гарифтан туган балалары менә нәселнең шул өче тагын да кызыклы гына мәгълүмат бирде. Айрат Кашаевны ишетеп беләсездер бәлки. Ул безнең хәзерге вакытта Мәскәүнең зур театрының дирижеры. Менә бу
şuşu Бәхтиевлардан, Кашаевлардан çıkan bir tarmak. Onlar turunda da Kuşayev yurtu diyenini bir bileler. Kaşayev yurtu turunda da tağın söyleşir biz әле дип уйлыйм. Менә бу йорт белгәнемчә, бу бит инде элеккедән сакланып калган йорт түгел. Билгеле булганча, бу йорт янып бетә, шулай бит. Һәм аннарысын аны реставраторлар нәкъ элеккечә кебек яңадан төзеп чыгалар. 2003 елга кадәр бу йорт урынында әле чын Бәхтиев салган йорт сакланып калган иде. 2003 елда менә пожар булганнан соң, 100 ел узганнан соң, чынлап та бу йортның теге баганалары гына утырып калды дисәк дөрес булыр. Менә шуннан соң инде бу йортны төзекләндерү турында сүз башланды. Төзекләндерүгә килгәндә, нәкъ шул вакыттагы шикелле дип әйтә алам, минем ул йортны күргәнем барга. Ләкин инде бик матур, төсләре үзгәргән. 1903 елда төзегән йортны Совет власте вакытында беркем дә буяп төзекләндереп тормаган. Ләкин төзекләндергәннән соң шундый идея дип әйтим инде, бу йорт шулай ук зәңгәр су сыргылтырак төстә булырга тиеш булган. Ләкин кояш чыккач, шундый матур көнне килеп керә Гөлнара Аскарова дигән, ул безнең архитектор, шулай ук реставрация, төзекләндерү белән шөгыльләнә һәм алсу төстәге йортны күрә. Фәридә Забирова ул вакыттагы безнең архитекторларның берсе, аның ризалыгы белән йортны менә шушындый алсу төскә буяп та куялар. Менә шуның өчен дә хәзерге вакытта менә шушы йортны зефирный домик дип атыйлар. Бәлки шуның өчен дә мин резной, где резной палисад, резной домик, чөнки палисадны карагыз әле, әнә чынлап та татарларча анда үскән сиреннәр дә бит әле шул вакытны хәтерләтәм. Менә шулай итеп бу йорт турында тагын аның кайдандыр шундый мәгълүмат килеп кергән. Фома Питонди төзегән дип. Фома Питондиның 150ләп бина төзегән ул. Бәлки бу йорт урынында Бәхтияровларның ул вакытта дома владения дигәннәр җир биләмәләре булгандыр. Бәлки анда Питонди төзегән йорт торгандыр да. Менә бу йорт инде ул чынлап та чын татар архитектурасы дип әйтергә була. Чөнки монда классик алымнарында күрәбез, модернда бар һәм шул вакытта бизәкләп бетергәннәр инде чын татарга хас итеп. Капкалары да нинди итәләр? Капкалары да, капкаларында бизәкләп эшләгәннәр. Һәм чынлап та бу йортны гына Сафа Бәхтияров калдырган булса да, безнең татар мәдәнияты өчен, татар архитектурасы өчен юктиләр бит инде татар архитектурасын. Һәм безнең туристлар бизнесын үстерер өчен бу йортның мәгънәсе зур дип уйлыйм мин. Хәзерге вакытта инде анда төрле безнең кемнәр анда ателье урнашканын беләм мин, төрле менә кибетләр, кичкенә генә кибетләр урнашкан. Бәхтиев мануфактура белән шөгыльләнгән, төймәләр, инәләр, төрле тукымалар саткан. Менә шуңа күрә дә биредә хәзер менә ательеларның урнашуы бик теге ниндер символик дәрәҗәгә ия, шулай бит. Менә Кашаевларның берсесенең истәлекләр алып калган инде ул. Ул язганча, шушы Кашаевлар, Бәхтиевлар беренче Казандагы 7 зиңгер машинасын алып кайтучылар да булган. Бәхтиев фамилиясе турында. Төрле версияләр бар. Бәхет дигән сүздән килеп чыккан. Монсы миңа бик тә ошый, Бәхтиев. Бахт ул тукма дигән сүз, теге борынгы төрек татар сүзләренә кирип китсәк, һәм тагын бакча дигән сүз белән дә бәйләп аңлатмакчы булалар. Чөнки менә ул тау ягында чынлап та бит анда безнең бакчалар, алма бакчалары, чия бакчалары, әле менә бу Казан арты безнең бик тә билгеле, без ярата торган Казан артында андый бакчалар булмаган. Карбызларга хәтлек Җәбәлистанда үстергәннәр. Бәлки менә 18нче гасырда менә бу фамилия, менә бу Бәхтиев шуннан килеп чыккан фамилияләрнең берседер. Әгәр дә төрек сүзенең тәрҗемәсен алсак, сез әйтегез бит бахт тукыма. Димәк инде бу кешенең тукымалар сәүдә итеп
To'qimalar sotib shug'ullanuvi endi familiyasidan kelgan. Aldan uq yazılıb qoyulğandır deb aytırga bular yazmoqchi shunday deb. Şulay izlənə turğaç internet arqılı mənə min Simbirsk Ulyanovsk өлkəsindəki Simbirskdagi Bəxtiyevlərə kelib çıxdım. Onda da Bəxtiyev yurtu degan yurt var. Şunlapmı? Әйе. Onda şuşundan uşağın mıkan? Ул нәрсәсе беләндер чынлап та ошаган. Бу йортны интернеттан карасаң, менә тартымы бар. Шушындый ук татар архитектурасы, шундый ук матур бизәкләр. Һәм менә эзләп йөри торгач дип әйтәм интернет буйлап. Петербургта менә ул Бахтиевларның хәзер инде нәсел чыбыгы Алексей Бахтиев дигән егет яшәп ята. Ул 91 елда хәтерем ялгышмаса туган. Безнең Эдуард Хайруллин дигән журналистыбыз бар. Эдуард Хайруллин белән Бахтиевлар турында матур гына фильм төшергәннәр алар. Бу инде теге Симбир Бахтиевлары турында. Чөнки Эдуард Хайруллин шул Бахтиевлар турында. Алардан чыккан Бахтиев булып чыкты безнең. Икенчедән тагын шундый кызыклы фотография җибәрде. Нәҗип Җихановлар белән, Вагаповлар белән таныш булганнар. Менә бу Бахтиевларның инде чыбык эшләре. Милли музейда әле Нәҗип Җиханов архивыннан дип уйлый инде ул. Шундый фотография бар. Бахтиевларның чыбык эшләре менә ул фотографиядә күрсәтелгән. Кызганычка каршы Сафаның бер генә фотографиясе дә сакланып калмаган. Әлегә Сафа Бахтиев турында менә аның шушы йорты искә төшереп тора.